Нәкъ җырдагыча, бу дөньяга без килгәнбез икән, юкка түгелдер дигән сүзләр тумышы белән бүген җир картасында булмаган. Төбәк авылында дөньяга килгән. Энергиялы, көчле егәрле елларын Максим Горький исемендәге хуҗалыкны күтәрүгә, аны чын дәрәҗәсендә алдынгылар сафына чыгаруга багышлаган. Кадер, сеңрән тормыш авыллары халкының тормыш көнкүрешен яхшыртуда көчен дә, белемен сәләтен дә кызганмаган. Алар өчен күптән инде иң якын тугандай үз кешеләренә әйләнгән. Башкортстан Республикасының ат казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исемен горур йөртүче. Русия Федерациясе авыл хуҗалыгы министрлыгының рәхмәт хатлары белән бүләкләнгән кооператив рәисе Ершат Гыйльфановка туры килә. 28 ноябрь көнне Кадер авыл мәдәният йортында Ершат Рауль улын тантаналы шартларда хаклы ялга озату һәм хуҗалыкка яңа җитәкче сайлау җыелышы булды. Дулкынландыргыч чарада район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, Чакмагыш нефть идарәсе начальнигы Фаат Хасанов, район авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе Илдар Әнәбиев, Урожай токымчылык заводы, мир җәмгыятьләре рәисләре Айдар Мөхәррәмов, Раил Ганиев, кооператив әгъзалары, авыл халкы катнашты. Ершат Рауль улының үзе фидакар хезмәте турында бик күп җылы мактау, рәхмәт сүзләре яңгырады. Истәлекле бүләкләр республика башлыгының, авыл хуҗалыгы министрлыгының, район хакимиятенең, авыл хуҗалыгы идарәсенең рәхмәт хатлары, почет грамоталары тапшырылды. Сез эшләгән чорда Максим Горький хуҗалыгы бик күп мәртәбә республика күләмендә, район күләмендә төрле показательләр буенча үсемчелектә дә, малчылыкта да, районда, республикада, зонада беренчелекләрне алган хуҗалык. Нинди генә бурыч, нинди генә сорау турса да, халык белән бергә эшләп, шушы Кадер авыл советының Максим Горький хуҗалыгының членнары белән бергә эшләп, любой бурычны бу җирлектә сез үтәп чыктыгыз. Сезгә патриот булдыгыз. 95 елны ачылды. Ириш истәлегесе шуннан бирле безгә бергә көндә демәсәндә атнага 2-3 мәртәбә сөйләшеп тордык. Бер кашанда нинди генә проблема булмаса да, гел кулга кул тотышып, гел алга килгәнегезгә ярдәм буласызбыз. Шуның өчен сезгә зур рәхмәт. Зур итеп рәхмәт әйтәсем килә. Һәр вакытта шушы хуҗалыкта сезгә карап торулар, хуҗалыкта эшләгәннәрдә, авыл советында яшәгәннәрдә сезнең белән киңәшләшеп, ул колхоз темасы булмаса, сельсовет вопрослары, бөтен матур итеп сабантуйлар үткәреп, зур 27 ел шунда җитәкче булып эшләгәнсез. Сезгә зур итеп рәхмәт. Сезне бүген без пенсияга озатабыз дигәч, барбер киңәшләрегездән ташламассыз. Бергә киңәшләшәбез. Ул колхоз эше шундай эш, аны киңәшләшмәгән эшләп барадаган эш түгел. Мин беләм дип кенә, беләгенә торган эш түгел. Ул бит күпме беләсең, ул хәтта белмәйсең, белмәй торган колхоз бер шундай оешма. Анда күпме киңәшләшергә кирәк, күпме белергә кирәк, күпме укырга кирәк шуңа. Сез таза сау сәламәт булып, киңәшләрегезне биреп, бергә шушылай иттереп, гомер кичерегездән Алла берсә дигән өметләр белән торабыз без. Ярар. Җәйлен 94 елның теге анархия вакытында 13 июльдә шушылай торып шагыйрәтләре җаңгыр җавадыры, ферма җимерек, стенаж салынмаган, эш башланмаган. Анатолий Иванович җитәкләп алып килде бит инде безгә шатравышны. Анда да шамында утыралар. Чынлап та анархия вакыты. Менә ничә ел гомер үтеп киткән. Сез Кадер кешесе булып килеп кирдегез һәм Кадер кешесенең олы исеме белән Кадер кешесе булып калырсыз дигән уйда калабыз. Рәхмәт хезмәтегез өчен. Шундый матур итеп яшәдек ул эшләгәндә. Нәмә сорасак та бездә каршы килмәде.
hatta lapas torunmalar asrayız rahatlan. Kuşkurtlar asraydı. İşit ekmekler aldı. Ekmekni bir kişi de varaydı, bizde olgan zaman olgan kişi kalkız bulmagandır. Neme sürüp çıksak da bir nindi karşılıksa bir çıkardı. Akşa kararga çıkarız. O sivir akşası diyesi yok. İki kişi işlese 35 bin 40 bin akşanı o bölge birlikine çıkardı. Benim ilkteşim bile işleyim. Şunday mol etip yaşadık. Şu yaşatıran şey şu devrinde 4 maşinagını aldık aynı. Varsa da özümüzden şu mal asırap işlep algan okşarız. Bütün kalkışçılarda da şulaydır diyeyim. Bütün bizde maşina var, üyleri yaxşı, bütün yaklapta nıp eybet yaşadık. Yaşatıran öyle biz rahmet sana. Жыйылышта Ершат Рауль улының зур терәге, киңәшчесе, тормыш иптәше Эльвира Рәшит кызы да бар иде. Гыйльфановлар 3 ул, 1 кыз тәрбияләп үстергәннәр. Сегодня вы чествуете моего мужа. Спасибо вам. Вы были общим сельским братством. Все вы вместе сохраняли ритм и единство. Иршатка Фараб, я всегда говорила, вы, наверное, совпали по ритму, по своему смыслу, по жизненным принципам. За что я его люблю, так это сельхозники мы. За то, что он немного говорил, но много делал. Купсулян меньше таскал на эти периоды. Поэтому, заканчивая свое выступление, хочу сказать словами главы Башкортостана: Олга Башкортостан, Олга Максим Горький. Бүген Максим Горький исемендәге кооператив терлекчелектә, басучылыкта уңышлы эшләүче, күп продукция җитештерүче район лидеры булган 5 хуҗалыкның берсе. 1210 баш эре мөгезле терлек, 26 баш ат асрала. 10 ай эчендә 18700 центнер сөт җитештерелгән, молдан иген үстерелгән. 10 айда 2 тармактан 9 миллион 553 мең сум табыш алынган. Бу матур күрсәткечләр артында, әлбәттә, тынгысыз, таләпчән, оештыру осталыгына ия җитәкче Ершат Гыйльфановның өлеше әйтеп бетергесез. 26 елдан артык эшләдем сезнең белән. Күпме кыйнлыклар, авырлыклар булса да, без сезнең белән бергә җиңеп чыктык. Унда вакытта киләләр, барыгызга зур дип рәхмәт итәм. Рәхмәт үземнең сүзләргә. Алар һәр нәрсәсендә минем ярты сүзеннән аңлатырдылар бит инде. Халык әйбәт булды. Ömür şolay devam итә. Сезгә үзегә тазалык сийләмәгез. Һәр вакытта менә шушы калитта үзенең сакласыннар иде. Мен сезне һәр вакытта сагынып, сорасам, рәхмәт барыгызга. Үземнән калган Ахмед Ахматов улына теләйм бу авырышта уңышлар. Матур итеп колхоз башлап, авыл яшәсә, халык яшәй. Кооперативка яңа рәис итеп 1982 елда Сеңрән авылында дөньяга килгән. Туган авылында арытаба югары йөркәйдәге 1нче урта мәктәптә белем алган. Башкорт дәүләт аграр университетының ветеринария бүлеген тәмамлаган. Шәхси эшкуар булып эшләгән, Кадер авыл советы авыл биләмәсе вазифасын башкарган Мансур Әхмәтов сайланды. Иршат Равишка инде итәсе килә. Шушы колхозны, шушы көнгә хәтле, шушындай әйбәт состояниедә алып килгән өчен зур рәхмәт. Без инде халык белән бергә сезнең опытны кулга алып эшләрбез дип өметләнеп калам. Хуҗалыкны алдынгылар сафына күтәргән, авыл халкының мәхәббәтен, хөрмәтен яулаган тәҗрибәле, хөрмәтле Ершат Рауль улына ныклы саулык, күңел һәм җан тынычлыгы, гаилә бәхете, балалар, оныклар хөрмәтендә озын, рәхәт гомер кичерүен. Яңа җитәкчегә Мансур Хәмид улына кооперативны алдынгылыктан төшермичә, авыр, тынгысыз эшендә зур уңышларга ирешеп, эшләвен теләп калабыз. Әйе, Ершат Рауль улы, сез бу якты дөньяга юкка килмәгәнсез. Сезнең калдырган якты эзегез, гөрләп үткән Кадер авылы сабантуйлары
район халкы күңелендә мәңге сакланыр. Айгөл Муллаянова, Илеш Төрәге компаниясе.